Итак, в центр мы с вами обязательно ставим понятие «датчики». Теперь нам надо с вами понять, что такое датчик. Башлангыч сыйныф һәм робототехника буенча укытучы Мария Гайнединова 146-нче лицейда 2 елдан да азрак укыта. Әмма яшь укытучыдан күп нәрсәгә өйрәнеп була. Бу вакыт эчендә ул шактый уңышларга ирешә алды. Быел ул өстәмә белем бирү укытучысы буларак бөтен Россия конкурсында җиңүче булды. Какой-то останавливается, а этот робот запрограммирован для того, чтобы ехать назад. Давайте покажем, как же такой робот действует. Он от руки нажимает, и хорошо. От руки поет назад. Башта читтен тробы тап, хэм аннан сыгына Мәскәүдә финал. Бәйгедә укытучылар үзләренең белем бирү проектларын тәкъдим иттеләр. Мария Гайнединованың темасы өстәмә белем. Киләсе сынау дистанцион дәрес үткәрү һәм менә Мәскәүдә күптән көтелгән финал этабы. Биредә катнашучыларга халык алдында чыгыш ясарга һәм ток-шоуда катнашырга туры килде. Соңгы сынауда укытучылар төрле мәгариф темалары турында сөйләштеләр һәм әзерләнмичә сорауларга җавап бирделәр. Мария Гайнединова номинация Сендабринчлик еще 11 кеше көрәште. Аларның иң яш Мария иде. Я попала в 27 победителей. Мин 27 җиңүчегә кердем, әмма әлбәттә 8 абсолют җиңүчеләргә кермәдем. Әмма мин моңа үкенмим. Димәк, минем әле киләчәктә ирешеп була торган югары ныктам бар. Үсәргә урын бар. Мария Гайнединова шулай дип саный. Мәктәп үзе дә шундый фикердә. Лицей үз уңышлары белән дан тота. Һәм барысы да мәктәпнең сизгер җитәкчелеге аркасында. Для меня, как для директора, это очень важно, потому что... Минем өчен директор буларак бу бик мөһим. Чөнки алар бер кеше булып бәйгегә китәләр һәм бөтенләй башкалар булып кайталар. Профессионал үсәләр, бәйгедән соң күзләре яна. Алар бөтен Россия буенча фикердәшләр табалар, аралашалар. Алар конкурс кысалар. Нәрсә эшләгәннәренән профессиональ канәгатьлек алалар һәм аннары инде монда мәктәпкә яңарып киләчәккә максат белән кайталар, планнар төзиләр. Минем өчен бу беренче чиратта минем хезмәткәрләренең профессиональ үсеше. Мария Гайнединова укыту стажына 4 ел. 19-нче елда ул педагогика көлиятен тәмамлады. Ә соңыннан университетка читтән торып уку бүлегенә укырга керде. Мария беренче сыйныф укытучысы. Балалар белән ул иртән кичкә кадәр эшли. Дети меня очень часто называют мамой случайно. Балалар мине бик еш очраклы рәвештә әни дип атыйлар. Ягъни алар миңа шулай бик ияләшкәннәр, шулай яратканнар. Алар һәрчак Мария Тимуровна, сез игелекле, әмма сез шартканда Кодгый, шуңа күрә сез яхшы укытучы диләр. Шулай ук Мария Гайнединова робототехника буенча дәресләр алып барырга өлгерә һәм уңышлы алып бара. Бөтен Россия бәйгеләрендә беренче урыннарны алып. Робототехника вообще очень интересное занятие. Робототехника бик кызыклы эш. Мин баларны робототехника өстәмә дәрес түгел, ә менә ул укыту программасына кертелгән кебек тыярга тырышам. Шуңа күрә аларда җиделек хисе күбрәк булсын өчен, мин укытучылар үзләренең дәресләрендә кулана торган алымнар белән файдаланам. Педагогик дебют бөтен Россия бәйгесе быел 17-нче тапкыр үтте. 146-нче лице конкурста беренче тапкыр гына катнашмый. Быел мәктәпнең 5 яшь укытучылары, инглиз башлангыч һәм өстәмә белем бирү укытучысы, педагог-психолог һәм 2 директор урынбасары катнашты. Алар барысы да финалга узып, югары нәтиҗәләр белән кире кайттылар. Мария Гайнединова җиңүче, ә калган 4 белгеч лауреат булдылар.